Регина әлдә өйрәнә. Әйдәгез, Регина. Иә. Әйдәгез. Все бетте. Регина әлдә өйрәнеп тора. Аларга дүртенче дәрес кенә йөриләр. Дүртенче дәрес кенә. Болар атнасына берничә тапкыр шунда җыйналып. Атнага бер мәртәбә генә ял көнендә генә мәдрәсәгә киләләр укырга. Камил сеңелен алып килә. Ә үзгә инде гаиләләрдә вот әтисе Раис әфәнде Тимурны алып килә. Раис әфәнде үзе дә татарча бер сүз дә белми иде. Хәзер бик яхшы оста. Баласы өйрәттеме әллә татарча? Әйе, өйдә күнегүләрне, әңгәмә, әтисе бер-беренә алар әңгәмә төзеп, өйдә дәресләрне бергә өйрәнәләр. И шуңа күрә дәресләрне дә җиңел алып бару. Балалар үзләре генә дәресне өйрәнеп, үзләштерергә авыр, чөнки балалар балалар бакчасында йөриләр. Кайсы берләре инде вот мәктәптә беренче сыйныфта. Камил, син ниченче класста укыйсың? Ниченче сыйныфта? Четвертый. А, дүртенче сыйныфта. Шуңа күрә белмәгәч татар телен инде, менә инде өйрәнәләр. Ничә бала йөри? Моны ике гаилә шалтырата, бер гаилә алар конкурста, алар әтисе, әнисе и өч бала, бер гаиләдән бишәү йөриләр. Алар конкурста. Аннан ике гаилә тоже балалар авыраган. Хәзер көз салкын, вот биредә тоже салкын. Ә болай күләме? Ата 9, Гомумән 10, 12 кеше. Күләме 10, 12 кеше шулай төгәл вата. 12 кеше журналда 12 менә моны Плюслар, плюслар, 12 кеше. Кая менә кеше ышансын дип ни дим әле, а то миңа әйтерләр. Менә 12 кеше безнең. Вот Булатов Тимур, Махмудов Камиль, это Регина, вот Закарьяева, Закарьяев, это Нелли, Закарьяева Мансур, Закарьяев, да, Диля, она Закарьяев, Найля и Марат. Ага, менә. Бу укырга инде беренче сыйныфныкы. Монда инде җөмләләр төзибез, әңгәмәләр төзибез. Бу кайда чыккан? Казандамы? Әйе, Казанда 20 ел, ага, соңгы. Ага. Аны әйдәле күрсәтегез әле дәфтәрләрен. Менә ничек татарча язалар. Беренче октябрь. Ага, другу говорим. Привет, сәлам. Вот, менә татарча язалар. Өйгә бирәм һәм аларны әбиләре белән бергә беренче октябрь. Сорау җөмләләр ничек төзелә? Минем исемем Регина. Вот. Синең исемең ничек? Менә шулай. Ага, 10 сентябрь сыйныф эше. Татар алфавиты 6 хәреф. Специфик сузык авазлар һәм дә тартык авазлар. Монда ничә сыйныфка йөриләр алар болай? Алар инде без шундый 5 еллык программа алдык. Аны хәзрәт белән сөйләштек һәм Әстерхан муфтиятенең муфтие Рауф хәзрәт белән дә сөйләштек. Болай гына килеп утырып, тыңлап кына түгел. 5 еллык программа төзедек. Нәсеп итсә, шулай бездә Әстерханда Исламият көллияте бар. Шуның филиалы итеп балалар мәктәбен, мәдрәсәләрдә балаларны укыту 5 еллык программа. И анарга без справка бирербез дип шулай әйттеләр. Шундый максат белән, шундый алдыбызга шундый бурычлар куеп, шул максатка ирешергә тырышабыз инде. Сөрүр ханым, сез бит Әстерханда торасыз, алар бу авылда торалар. Ничә чакрым әле моннан Әстерханнан? Ну, мин юлга чыкканда 1 сәгать тә 20 минут. Сез монда, юк, юк, сорыйм дигән, ничә, ничә, инде ничә чакрым Әстерхан? 10 чакрым. 10 чакрым. А, ие, аерылып тора бит. Авыл монда, шәһәр тегендә. Ничек алар сезне беләләр, кайдан беләләр сезне? Сабыйлар. Ну, инде хәзрәт, алар бит менә Сез укытып йөрисез монда килеп? Әллә болай? Әйе, автобуста киләм шулай. Юк, юк, шул шулай дип әйтегез. Шулай автобуста киләм. Килеп укытып йөрисез аларны. Ризабик хәзрәт мине күрде мәҗлестә, Коръән мәҗлесендә дә. Ул инде ишеткән булган инде, мин татар теле укытучысы. Сорыр апа безнең мәктәпкә дә. Ә анда сөйләшәләр бит үзгә мечет мәчетләрдән килгән хәзрәтләр белән. И, безнең мәчеткә дә килегез, ди. Соралды соңлап. Ә караганда, вот Ризабик хәзрәт бик эшне төгәл иттереп, анан бик шундый, ничек әйтергә, Үзенең дә шундый бик игътибар Ихтыяҗ белән. Игътибар биреп безгә шулай чәйләр эчерергә әнә әзерлекләр бар, балаларны чәйләр эчереп шулай килгәч кунак итеп дәресләрне шулай алып барабыз. Сез аңлыйсыз инде, алар бит буштан бушка җиде көн арасында атнада бер көн ял бирмиләр балаларга, ул балаларга ял кирәк. Ә сез менә өстисез тагы якшәмбе көнне, шуны аңлыйсызмы аларга? Ә без монда болай гына, менә бит алар сөйләшәләр, уйныйлар. Әйдәгез әле уйныйбыз, балалар, тәнәфес. Хәзер без күрсәтәбез. Габделбарый әфәндегә, ничек без килеп монда ял итәбез, ничек уйныйбыз. Әйдәгез әле. Куда? Әйдә, давай. Бас, бас шунда син. Давай. Давай. Әйдәгез әле. Тимур уртага баса. Бер, ике, өч. Тимурның туган көненә без пешердек ак калач. Менә шуның биеклек, менә шуның тәбәнәк, менә шуның киңлеге, менә шуның тарлыгы. Ак калач, ак калач, берсен сайлап ал да кач. Менә бит. Регина туган көненә без пешердек ак калач. Менә шуның биеклек, менә шуның тәбәнәк, менә шуның киңлеге, менә шуның тарлыгы. Ак калач, ак калач, берсен сайлап ал да кач. Менә. Камилнең туган көненә без пешердек ак калач. Менә шуның биеклек, менә шуның тәбәнәк, менә шуның киңлеге, менә шуның тарлыгы. Ак калач, ак калач, берсен сайлап ал да кач. Әйдәгез, Кәрия Зәкәрияне уйныйбызмы? Әйе. Әйе. Давай. Камил, чык урта. Ике, өч. Бу бик яхшы укучы, бу бик яхшы укучы. Аның укуы яхшы, аннан үрнәк алыгыз. Аның укуы яхшы, аннан үрнәк алыгыз. Кәрия, Зәкәрия, Кумая, Кәрия, Зәкәрия, Кумая, Кәри, Кума, Зәкәри, Зәкәрия, Кумая. Бу бик яхшы биюче, бу бик яхшы биюче, аның биюе яхшы, аннан үрнәк алыгыз. Аның биюе яхшы, аннан үрнәк алыгыз. Кәрия, Зәкәрия, Кумая, Кәрия, Зәкәрия, Кумая, Кәри, Кума, Зәкәрия, Зәкәрия, Кумая. Бу бик яхшы җырлаучы, бу бик яхшы җырлаучы, аның җырлавы яхшы, аннан үрнәк алыгыз. Аның җырлавы яхшы, аннан үрнәк алыгыз. Кәрия, Зәкәрия, Кумая, Кәрия, Зәкәрия, Кумая, Кәри, Кума, Зәкәри, Зәкәрия, Кумая. Шулай тәнәфес ясап алабыз. Әйдәгез, дәресне дәвам итәбез. Әйеме? Әйе. Әйе. Менә ничек. Әйе.